Әссәләмү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Һәр барчабызга да Аллаһының хәерендә, рәхмәтендә яшәүләр насыйп булса иде дигән теләктә мин Эльвира Ибраһимова, Ярдәм милли ислам хәйрия фонды эшчәнлеген яктыртучы видеожурналның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәм. Быелгы июль ае вакыйгаларга гаять бай булды. Аларның кайсыберләре турында чираттагы берничә минутта. Мөселманнар тормышындагы иң олы бәйрәмнәрнең берсе булган Ураза гаете быел айның бишенче көненә туры килде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саләллаһу галәйһи вә сәлам үзенең бер хәдисендә әйтә, Бер бәндә чын ихласы белән Аллаһының ризалыгын өмет итеп ураза тотса, уразасы Хак Тәгалә хозурында кабул булса, анадан яңа туган сабый кеби гөнаһларыннан пакь булыр, диде. Без, мөселманнар, Рамазан аеның һәр көнендә уразада булып, төннәрен тәравих намазларында, сәхәр вакытларын догада үткәрдек. Изге аебызның һәр көнен, бигрәк тә Кадер кичәсен олылап, Аллаһының рәхмәтенә ирешергә тырыштык. Гает иртәсен исә, госел коенып, чистарынып, пакьланган фитыр сәдакаләрен ияләренә тапшырган мөселманнар мәчетләрдә каршылады. Иртәнге алтыда инде Ярдәм мәчетенең фарыз залларында Коридорларында, моннан тыш, ихатасында да алма төшәрлек тә урын юк иде. Хак Тәгаләнең изге сүзләрен, ягъни Коръән сүрәләрен тыңлап, тәкбир әйткәннән соң яңгыраган бәйрәм вәгазе мөселманнарны тагын да тәэсирләндерде. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, лә илаһә илляллаһ, валлаһу акбар. Аллаһу акбар ва лиллаһил хамд. Әгәр бер адәм баласы Аллаһ турында сораса, әлбәттә, Аллаһ субханаһу ва тәгалә аңа һәрвакыт якындыр, ди. Миннән сораса, сораганны бирермен, дип Раббыбыз әйтә. Карагыз, хөрмәтле дин кардәшләребез, гает намазларда күпме кеше. Аллаһ Тәгаләнең хикмәте. Урамда да тулы, мәчет залында да тулы. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә бу нигъмәтләрне безгә бирә. Рамазан шәриф айларыбызны уздырып, таравих намазларда катнашып, Аллаһ бар икәнлеген онытмыйча, әлбәттә инде, изгелекләр тупларга тырыштык. Киләсе Рамазан шәриф айларыбызны да Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә каршы алырга насыйп вә мияссәр әйләсә иде. Һәм инде менә бу булган бердәмлекне саклап, Аллаһ Тәгалә кушкан әмерләргә буйсынып, Коръәнгә муафикъ булып яшәргә Аллаһ Тәгалә һәрбарчабызга да насыйп итсен. Рамазан аенда гына түгел, гает көнендә генә түгел, бәйрәм хисе, бердәмлекне сизү, ул безнең тормышта дин, күңел, гакыл янә булырга тиеш. Җиһанның бар гүзәллеген үзендә саклаучы Рамазан ае җиңеллеге-авырлыгы белән узып та китте. Тулысынча бөтен көннәрне тоттык, Аллаһ Тәгалә насыйп итте. Бер чатырда бөтен кешеләр, анда сукырлар да, инвалидлар да, безнең эшмәкәрләр дә, бөтенесе теге җитәкчеләр дә бер бер шундый ук өстәлләрдә, шундый ук теге бер чатырда утыргач, ул ниндидер берләштерә, әлбәттә. Безнең ислам дине буенча теге Аллаһ Тәгалә каршында бөтенесе бер тигез бит. Шуңа күрә без шундый хисләр белән анда утырдык. Аллага шөкер, безнең белән бергә сукырлар да утырдылар, инвалидлар, ярлы кешеләр дә утырдылар. И ул шул күрсәтә, ничек ислам дине, дине бөтенесен берләштерә, якынайта. Рамазанны уздык, хәзер алдагы көннәрдә инде эшләргә кирәк, безнең эшләр күп, әле курслар үткәрергә, төрле ниләр, корбанга әзерләнергә, башка төрле мәшәкатьләр дә, эшләр дә күп. Аллаһ Тәгалә шушы Насыйп итсен инде безгә эшләргә, Аллабирса. Киләчәккә планнар бихисап. Хак Тәгаләнең ярдәме, үзебезнең тырышлык белән аларны тормышка ашырулар насыйп булса иде. Ә шулай да көндезләрен уразада үткәреп, кояш баюын Ярдәм мәчете ихатасындагы ап-ак тирмәдә каршылаган бу көннәр күпләрнең хәтерендә матур бер истәлек булып сакланыр. Көн саен төрледән-төрле сыйлар белән 1000 кешелек ифтар ашлары әзерләнде биредә. Ифтар кунаклары иҗтимагый хәле, дине, милләте буенча төрле булган кебек, аны оештыруда үз өлешләрен кертүчеләр дә төрле иде. Депутатлар, министрлар, оешма-предприятие җитәкчеләре, хакимият вәкилләре, галимнәр, руханилар. Кемдер сый-хөрмәтне үзе генә, ә кемдер гаиләсе белән, кемдер дуслары белән бүлешеп әзерләде. Әлбәттә, җәмәгать зуррак булган саен, савабы да арта төшәдер. Рамазан буена Ярдәм мәчете ишегалдындагы ак тирмәдә 30 меңнән артык кеше ифтар ашлары белән сыйланды. Быелгы Рамазан көннең иң озын чорына туры килде. Ризыктан һәм судан тыелып тору 19 сәгатьтән дә артып китә иде. Ярдәмнең ак тирмәсендә исә сәхәргә дә, ягъни яңа тәүлеккә уразага керү алдыннан ризыклану өчен табыннар әзерләнде. Ярдәм милли ислам хәйрия фонды изге Рамазан аенда ифтарлар уздыруда үз өлешен керткән иманлы бәндәләргә, иганәчеләргә ихластан рәхмәтен җиткереп, аларга эшләрендә уңышлар тели һәм алга таба да хезмәттәшлеккә ышанычын белдерә. Рамазан күңелләрне нечкәртә. Адәм балалары бер-берсенә мәрхәмәтлерәк, шәфкатьлерәк була әлеге изге айда. Һәр елдагыча, быел да Казан шәһәре хакимияте һәрбер мәчеткә бүләкләрен әзерләде. Шуны да билгеләп узу кирәк, бүләкләр мөселманнар өчен генә түгел. Кыйммәтле азык-төлек тутырылган пакетлар сәламәтлеге, матди кереме буенча мохтаҗлыгы булган мәхәллә халкына, күп балалы гаиләләргә өләшенде. Аларның рәхмәте йөзләрендә, күзләрендә. Бездән иң изге теләкләр, кем шул подарканы биргән, бәхетле яшәгез, сау-сәламәт яшәгез, иркенлектә, муллыкта, өйләргә тынычлык, өйгә тынычлык бир, бәрәкәтле гомер бир. Мәчетебез каршында Русиядә, шулай ук Бәйсез Дәүләтләр Бердәмлеге илләрендә тиңдәше булмаган Зур Казан басмаханәсе эшләп килә. Луи Брайль системасы буенча бастырылган Коръән китапларын, Ярдәм укыту-тернәкләндерү үзәгендә булып, курслар узган һәрбер шәкерткә, ягъни күз нурларын югалткан мөселманнарга бүләк итә Ярдәм милли ислам хәйрия фонды. Зур Казан типографиясе җимешләрен үз автомобильләрендә казанлылар гына йөртми. Ярдәм мәчетенең цоколь бинасында урнашкан типография гаять зур баннер, фотообой, киндер тукыма картиналардан алып, фотолы магнитлар, савыт-сабага заказ биреп булырдай Татарстанда санаулы типографияләрнең берсе. Россиядә генә түгел, чит илләрдә таратылучы Коръән китаплары бастыру эше белән әлеге типография шөгыльләнә. Күз күрү сәләтен югалткан дин кардәшләребез өчен махсус эшләнгән китап басу үзенчәлеге белән генә түгел, күләме белән дә аерылып тора. Брайль шрифтлы Изге Коръән зур алты том тәшкил итә. Күз күремнәреннән мәхрүм булучыларны да мәгълүматлы итү, типографиянең төп максаты. Заказчылар арасында барыбыз өчен дә уңайлы мөхитне үстерүгә юнәлгән Аэрофлот компаниясе дә бар. Бүгенге көндә Зур Казан типографиясе Брайль шрифтлы басмадан кала төрле полиграфия хезмәтләренең киң спектрын да тәкъдим итә. Визит карточкасы, буклетлар, дисконт карта, йомшак һәм каты тышлыклы китаплар, сувенир продукциясе кирәк булган һәркем монда мөрәҗәгать итә ала. Газета, журнал, бланк, методик эшләнмәләр күңелен генә теләү кирәк. Киң форматлы принтер, плоттер, кискен кебек заманча технологияләр белән җиһазландырылган типография төрле катлаулы мәсьәләләр алдында югалып калмый, заказчының һәр теләген нечкәлеге белән башкара. Вәгазьләре белән йөрәккә үтеп керүче кардәшләребез арасында хөрмәтле Җәлил хәзрәт Фазлыев та Зур Казанга югары бәя бирә. Сыйфатын да әйбәт, бәясе дә нормальный. Бер китап та бастырдым, аннары календарь да бастырдык, стена календаре, менә бит стена календаре әле менә китапка да план бар үз алда. Отыш икеләтә. Заказ бирүче кулай бәя белән югары сыйфатка ия булса, хәйрия фонды эшчәнлегенә дә үзенең зур өлешен кертә. Типографиянең һәр кереме Ярдәм тернәкләнү үзәге кирәк-ярагына тотыла. Монда чыгарылган китапны кулга алу белән аның игелек орлыгы булуы күңелне нурландыра. Балтач төбәгендә элек-электән динебез исламга, әхлак тәрбиясенә зур игътибар бирелде. Бу аңлашыла да, чөнки республикабызның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев әлеге районның Борбаш авылында яши. Һәм менә тугызынчы ел инде аның тырышлыгы белән биредә балалар өчен мөселман сабан туе уза. Туган районында имам-мөхтәсиб булып эшләгән елларында авыл мәчетенең якшәмбе мәктәбендә шәригать гыйлемен үзләштерүче балаларга бүләк итеп оештыра ул беренче бәйрәмне. Менә үзебезнең телебезне, милләтебезне, динебезне онытмасыннар, гореф-гадәтләребезне онытмасыннар, ата-бабаларының нигезләрен онытмасыннар диеп, без менә мөселман балаларын бергә җыярга дигән фикергә килдек моннан 9 ел элек. Менә ул матур гына иттереп бара, киләчәктә дә дәвам итсен иде. Белүебезчә, елдан-ел масштабы киңәя барып, республика күләмендәге зур чарага әверелә әлеге Сабантуй. Бүген инде республикабыз төбәкләреннән генә түгел, ә якын-тирә өлкәләрдә, республикаларда яшәүче милләттәшләребез дә көтеп ала аны. Бу көннәрдә биредә балалар өчен зур күңел ачу комплексы барлыкка килә. Әлеге Сабантуйда беренче мәртәбә катнашучы Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов билгеләвенчә, мондый чаралар балаларны дини, милли рухта тәрбияләүнең әһәмиятле бер ысулы. Без бик күп ахыргы вакытта сөйлибез үзебезнең милләтебез турында, телебез турында, динебез турында, гадәт-горефләребез турында. Әлбәттә, әгәр дә без бу үзебезнең милләтебезгә яратуны балаларыбызга күчерә алмасак, без әлбәттә бу байлыклыбызны югалтырга мөмкин. Бик матур оешкан һәм бу форманы мин бик кирәк дип саныйм. Соңгы елларда җөмһүриятебездә аның районнарында гына түгел, чит төбәкләрдә дә Сабантуйлар күп уза. Ә менә биредәге Сабантуй ул исеме белән генә түгел, ә эчтәлеге, әзерләнеше, киемнәре белән дә башкалардан аерылып тора. Башларына яулык бөркәнгән хатын-кызлар үзләренең тагын да сөйкемлерәк булуына, ә ир-егетләр исә аларның тагын да күркәмрәк булуына игътибар итми калмагандыр. Берләштерә балаларны, алар күрәләр монда милли киемнәрне, мусульман киемнәре белән шунда. Дини мөселман Сабантуе булгач безгә бик ошый инде ул. Милли көрәш, чүлмәк вату, капчык киеп йөгерү кебек традицион уеннар белән беррәттән Сабантуйда шәригатебез буенча сорау-җавап уеннары, дини ярышлар да урын алган. Бүләкләр исә җавапларның тапкырлыгына, дөреслегенә карап әзерләнгән. Безнең Ярдәм милли ислам хәйрия фонды белән берлектә гаилә учагы ятимнәр йортында тәрбияләнүче балаларыбыз да рәхәтләнеп ял итте Борбаш авылының мөселман Сабантуенда. Биш вакыт намазга дәшеп, азан әйтелә көндә, ашыгыгыз котылырга, газап утыннан әйдә, мәчетләргә илтә сукмак, көнне иртә көн озын, изге гамәлләр кылырга, калмаса дидек бит соң. Күңеллелек ягыннан кимен куймаган балалар бәйрәме Ярдәм мәчете территориясендә дә узды. Бу Сабантуй түгел, ә мәчетнең туган көне. Елдан-ел аны бәйрәм итү масштабы да киңәя, иншаллаһ. Зур байрам белән котлыйм Илдар хәзрәтнең һәм аның ярдәмчеләргә. Аллаһ Тәгалә уңышлар бирсен, шундый зур эшнең дәвамлы булсын. Без иншаллаһ һәрвакыт дога ичи. Казанның әле яңа мәчетләреннән булса да, инде республикадан читтә танылган Ярдәм 2013 елның июлендә ачыла. Мәчетнең туган көнен зур балалар бәйрәме итеп уздырырга дигән карарга киленде. Иң башта Раббыбызга рәхмәт һәм киләчәк елларда да мәчет горурлыгы игелекле эшләрнең дәвамын сорап, изге Коръәннән сүрә укылды. Я Раббым, син генә кабул итүче, синнән генә сорыйбыз, я Раббым. Мәхәлләнең имам хатибы Илдар хәзрәт Баязитов мәчеткә ярдәм иткән, бүгенге көндә дә күңеле белән яхшылыкта булганнарны рәхмәт хатлары белән билгеләп узды. Шушы өч ел эчендә без күп эшләрне башкардык бергә, сезнең белән бергә. Шуңа күрә бу безнең барыбызның да бәйрәме бүген. Һәм киләчәктә дә Аллаһ Тәгалә шулай бергә, бергә-бергә эшләргә, бергә-бергә яшәргә насыйп булсын. Алар арасында территорияне төзекләндерү эшендә ярдәмгә килгән депутатлар, ифтар өстәлләрен хәзерләүдә үз өлешләрен керткән балалар да бар. Рәхмәт сүзләре, теләкләр бу көнне Ярдәм фонды җитәкчелеге һәм хезмәткәрләренә дә ирештерелде. Казанлардан тыш Ярдәмнең 3 еллык бәйрәмен билгеләп узырга фонд белән тыгыз элемтә булдырганнар да килделәр. Алар арасында Яшел Үзән һәм Лаеш районнарында урнашкан балалар йортында тәрбияләнүчеләр, Юдин авылыннан мөмкинлекләре чикле якташларыбыз да бар иде. Мәчет каршындагы уен мәйданчыгы сабыйлар, аларның шат елмаюларыннан бәхетле олылар белән тулды. Һәркем үз күңеленә хуш килгән эш белән мәшгуль. Кемдер Сабантуй уеннарына өстенлек бирсә, кемдер пиратлар белән хәзинә эзләде, өченчеләр исә сабыйлар гына булдыра алганча тормышка сөенде. Катнашучылар кебек уеннар да төрле, конкурслар да мулдан булды. Импровизацияләнгән сәхнәдән татарның күренекле башкаручылары тарафыннан мөнәҗәт һәм нәшидләр ирештерелде. Эй, Раббым, диде Муса, миңа җәннәт булыр микән? Сиңа җәннәт булыр, Муса, Хак Тәгалә разый булса. Балалар бәйрәмен Татарстанның яшь тамашачылар театры һәм Балтач гимназиясенең Хыялый тургай балалар иҗади төркеме артистлары да үз чыгышлары белән бизәделәр. Әлеге төркемнең режиссеры Алсу Хәкимҗанова әйтүенчә, Ярдәм мәчетенә балалар аеруча сөенеп, зур тырышлык белән әзерләнеп килгәннәр. Чөнки изгелек кылуның бик тә яхшы гамәл икәнлеген аларга сабый чактан ук төшендереп үстерәләр. Менә без 100 километрны узып инде үзебезнең балаларыбыз белән спектаклебезне күрсәтергә килдек. Без үзебезнең Балтачта инде Хыялый тургай дигән түгәрәгебез эшләп килә инде. Шул түгәрәк балаларны әйткәч, алар да бик куандылар инде. Аларның бик киләсе килде. Һәм алар ишетеп беләләр иде инде Ярдәм мәчете турында. Аларның чынлап торып шушы мәчетне үзен күрәселәре килде. Балалар уеннары, викторина, күңел ачу чараларыннан кала, Ярдәм мәчете чатырында күргәзмә урын алды. Анда бәйрәмгә чакыру алган оешма, предприятиеләр үз продукциясен җырга үреп тәкъдим итә алды. Һәрбер кешене үзенә берләштерә торган мәчет бу. Татар, урыс халкы, бөтен милләт, ну, милләтләр кардәшләр, бөтенесе бер йөриләр, дуслашалар. Шундый әйбәт мәчет бу. Әлхәмдүлилләһи, Аллага шөкер, безнең шушы Ярдәм мәчетебез бар. Чараның Гаилә бәйрәме дип исемләнүе тикмәгә генә түгел. Ярдәм күрмәүчеләрне укыту-тернәкләндерү үзәге директоры Мәликә ханым Гыйльметдинова тәрбиягә алган ун сабый өчен әни була алды. Әлеге сабыйларның һәрберсенең язмышы катлаулы, сәламәтлекләрендә җитди тайпылышлар бар. Ярдәм фонды тарафыннан Теләче районында ачылган балалар йорты өстендәге Гаилә учагы патронажы, фондның уникенче социаль проекты. Ә киләчәктә исә мәчетнең туган көнен шәһәркүләм һәм традицион уздыру ниятләнә. Ниятләр тормышка ашар, иншаллаһ. Гаҗәеп бәйрәмнәре белән истәлекле булган шушы көннәрдә балалар өчен уен һәм күңел ачу мәйданчыклары Казанның Иске Татар бистәсендә дә оештырылды. Биредә зур хәйрия ярминкәсе, татар эстрадасының танылган җырчылары, Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары, Атаклы шагыйрьләр, язучылар катнашында концерт-тамаша күрсәтелде. Бәйрәмгә чакыруны милли мәдәният әһелләре генә түгел, ә хәләл сәүдә белән шөгыльләнүче предприятие һәм оешмалар да сөенеп кабул итте. Башкаланың җәяүлеләр өчен әзерләнгән Каюм Насыйри урамында бу көнне төрле сувенир, картиналар, дини, милли киемнәр, бизәнү әйберләре, баллы татлы ризыклар һәм башкаларны үз эченә алган сәүдә-күргәзмә берәүне дә битараф калдырмады. Ярминкәдән кергән акча Ярдәм фонды карамагындагы Гаилә учагы балалар йорты тәрбияләнүчеләренә юллана. Әлеге ятимнәр йортында уннан артык сабыйны үз канаты астына алып, йөрәгендәге бихисап җылыны, мәхәббәтне барысына тигез бүлә алган Мәликә ханым Гыйльметдинова, Мөмкинлегем булса, дөньяда бер генә ятимне дә ялгыз калдырмас идем, ди. Битараф булмасыннар менә шул авыру кешеләрдән, менә кемгә бик авыр, аларны яратырга кирәк, иң беренче. Бу көндә чараны оештыручы Иске Татар бистәсе префектурасы җитәкчесе Марат Усманов Ярдәм фондының Изге йөрәк өчен медале белән бүләкләнде. Мөхтәрәм кардәшләр, сезнең игътибарыгызга Ярдәм милли ислам хәйрия фонды эшчәнлегенең тик берникадәр өлешен генә тәкъдим иттек әле. Киләсе чыгарылышларыбызда тиздән мәчетебезгә җыелачак умыртка сөяге авырулары, ДЦП, коляска ярдәмендә хәрәкәтләнүче мөселманнарның тормышы турында бәян итәрбез. Моннан тыш, күрү сәләтеннән мәхрүм булганнарны, шәкертләребезне үз балаларыннан да артыграк күреп яратучы, тәрбия кылучы кабатланмас шәхес Фирая ханым, башкалар һәм, әлбәттә инде, мәчетебезнең кызыклы тормышы белән дә таныштырырбыз. Ә хәзергә һәрбарчабызга да Аллаһ Тәгаләнең сөекле бәндәләре булу дәрәҗәсенә ирешү насыйп булса иде дигән теләктә, мин Эльвира Ибраһимова сезнең белән саубуллашам. Ә алда безне имам сүзе көтә. Әссәләмү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссәлату вәссәламу галә хайри халкилла, Мөхәммәд вә галә алихи вә сахбихи вә сәлләмә тәслимән. Хөрмәтле мөэмин мөселман кардәшләребез! Әлхәмдүлилләһ, менә Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә без биргән һәрбер көннән, Барча мизгелдән без бит үрнәк ала алабыз. Изге гамәлләр кылып, изге гамәлнең нәтиҗәсен иртәме-соңмы, кичебезнеме, төнебезнеме, якты таңнарыбызнымы, шушы изгелекләребезне тоя алабыз әле шушы фани тормышта. Һәм дә онытмыйк, җәмәгател мөслимин, әле ахирәттә дә игелекләрнең ләззәтен, иншалла рахман, күрәчәкбез түгелме соң? Ә тагын да тирәнтенрәк уйлап карыйк әле, җәмәгател мөслимин, эшләгән яхшылыкларыбыз үзебезгә генә түгел, әле җәмигый булган әрвахларыбыз өчен дә рухи ризык буларак иң кирәкле гамәлләрдән түгелме соң? Моңа бер мисалга тукталыйк. Көннәрдән бер көнне бер бабай юлга чыккан. Барган вакытта зират күргән дә фикерли икән. Мөмкинлегем, җаем бар. Туктап, әрвахлар өчен Коръән укып, дога кылып чыгыйм әле дип туктаган, озак вакыт Коръән укып, догалар кылган. Өлкән яшьлеге белән йокыга талган. Йокыга талуы гына була, бер күренеш белән очраша. Ишек ачылып киткәнен күрә. Шушы ишектән төркем-төркем чыгып, кешеләр каядыр юнәлә икән. Ә артларыннан күреп кала бер сабый баланы. Елап, күз яшьләренә батып, көч-хәл белән аякларын сөйрәп чыкканны. Бөтен кеше тум-тулы савытлар белән кайтканда бу сабый бала елап, үксеп, буш савыт күтәреп кайтып килә икән. Бабай уянган да, уйлый ди, бу минем төшем генә, миңа күренде генә бу дип юлын дәвам иткән. Әмма дә ләкин икенче тапкыр шушы ук хәл белән очрашкач, чыдый алмаган да, баланы үз янына чакырып сорый икән, Бәгырем, йөрәк җимешем, эш нидә? Нишләп бөтен кеше тум-тулы савытлар белән йөри? Ә син гел хәсрәттә, борчуда икәнеңне күрәм, аңлатып бирче, ди. Бала әйтә икән, Бабай, хәсрәттә калмаска, мине әни җирләде дә, минем булганлыгымны, җир өстендә яшәгәнемне бөтенләй онытты. Коръән укымый, догалар кылмый, шуңа күрә савытым буш, шуңа күрә мин хәсрәттәмен, ди. Шуннан соң бабай уянган да уйлый икән, Ни генә булмасын, әнисен табам, әнисенең исенә төшерәм, диеп. Ниһаять, көннәрдән бер көнне әнисе дөрестән дә табылган. Сорау бирә икән, Балам, синең балаларың бармы? ди. Уйнап утырган балаларга күрсәткән дә ана, шатланып әйтә, ди, Менә минем йөрәк җимешләрем, бар ышанычым шулар, ди икән. Бабай әйтә, ди, Шөкер, кызым, балаларың булуга. Алла Сүбхәнә Тәгалә үзләрен миһербанлы, шәфкатьле, игелекле балалардан кылсын. Ә шушы балалардан башка бүтән балаларың бар иеме дигәч, ана нәрсә дип җавап кайтара ди, Юк шул, бабай, минем бүтән балаларым юк ие, ди. Бабай әйтә икән, Туктале, кызым, акылыңа кил, синең бит газизең бар иде, ә син аны җирләү белән булганлыгын һич оныттың түгелме соң, дигәч, ана башына ябышкан да, Һай, Раббым, чыннан да бит минем газизем бар иде, ә мин аны бөтенләй булганлыгын онытканмын, ди. Бабай әйтә икән, Менә, кызым, онытасы булма, Аның тәне үле, әмма дә ләкин җаны тере. Шушы тере җаннар безнең изге гамәлебездә, безнең изге гамәлебездән соң дога кылуда мохтаҗлар, диеп әйткәч, ана вәгъдәсен бирә, ди, Бабай, моннан болай күпме генә гомерем булмасын, гел намазымны торгызган булырмын, гел тиешле гамәлләрдә булырмын, гамәлләрем арты, улыма дога булсын иде, башка әрвахларга дога ирешсен иде дип дога кылырмын. Бабай, син дә инде газиземне догаңнан калдырма, яме, диеп, бабайга рәхмәтен әйтеп, бабайны кайтарып җибәргән. Кайткан вакытта бабай тагын шушы ук зиратка тукталган. Янәдән Коръән укып, догалар кылгач, йокыга талган. Ә нинди үзгәреш, бөтен кешедән алда ишек ачылып китеп шушы сабый бала йөгереп чыккан. Барасы җиренә барган да, савытын тум-тулы ясап бабай янына чаба, ди. Килә килешли кычкыра икән. Бабакай, җаныем, кара әле, күр әле, син бит тырыштың, син бит көч-куәтеңне куйдың. Хәзер күр, әни Коръән укый, догалар кыла. Аның һәр изгелеген күр, Алла Сүбхәнә Тәгалә нинди нигъмәт буларак миңа иңдереп тора, диеп, үз савытын күрсәтә икән. Я Рәхимле Раббыбыз, һәммәбезгә дә, тере җаннарга, изгелектә булган бәндәләргә изгелекләрне күбрәк, гамәлләрне тугрырак башкарырга насыйп әйләсә иде. Һәм дә инде Рамазан айларында алган гыйбрәтләрдән, үгет-нәсыйхәтләрдән дәрес алган булсак иде һәм инде ел буена изгелекләребезне куәтләндерсәк иде, икенче Рамазаннарны да тиеш рәвештә каршы алып, затып җибәреп, һәр булган Рамазаныбызның бәрәкәтен, изгелеген, олыклыгын үзебез тоеп, җәмигый әрвахларыбызга Дога-сәламнәр ирештерә алучылардан булсак иде. Әссәләмә галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.